Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani Karimda mümin musulmanlarga mürajaat etip ayta. Bismillahirrahmanirrahim. Fazkuruni azkurkum washkuruli wa la takfurun deb ayta Allah Ta'ala. Yani Allah Ta'ala meni zikr qilingіз deydi. Yani meni esке tushirіңіз. Минем турда әйтегез. Миңа мактау сүзләрне әйтегез. Һәм әлбәттә, мин дә сезне истә тотармын. Мин дә сезне искә алармын дип әйтә. Һәм моннан тыш Аллаһ Субханаһу Тәала Qur'ani Кәримнең башка аятында шундый сүзләр әйтә ки, Аллаһ Тәала әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вазкуруллаха зикран кафиран ди. Ягъни Аллаһ Тәала әйтә: Мине күп тапкыр зикр кылыгыз ди. Күп тапкыр искә төшерегез. Күбәр тапкыр искә төшереп зикр кылыгыз дип әйтә. Һәм бу сүзләр әлбәттә мөмин мусульманнар өчен бер хас булган сыйфат дип әйтсәк, дөрес булыр. Чөнки мөмин мусульманның тормышында Аллаһ Субханаһу Тәаланы искә алу, Аллаһ Тәаланы хәмд сәна, Аллаһ Тәаланы мактау сүзләр белән искә алу гадәти хәл. Чөнки нинди генә хәл килмәсен, нинди генә эшебезне башласак та, хәерле эшләрне әлбәттә Бисмиллаһир-рахманир-рахим сүзләр белән башлыйбыз. Һәм Qur'ani Кәримне уку булсын башка гамәл гыйбадәтләребез, хәерле эшләребез, һәммәсендә бисмиллаһ белән башлагач, һичшиксез хәерле нәтиҗәле булыр. Һәм Аллаһ Тәала үзенең әҗр савабын насыйп итәр. Һәм моннан тыш Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук бер сүз турында искә төшереп ала. Ул да булса әлхәмдүлиллаһ сүзе. Ягъни әлхәмдүлиллаһ сүзе белән башланган эшләр хәерле булыр ди. Нәтиҗәсе ахыры хәерле булыр ди. Ягъни әлхәмдүлиллаһ сүзе ул да булса Аллаһ Тәаләгә мактау сүзләрне әйтү. Хәмд сана, Аллаһ Тәаләне улылау сүзләрне әйтү. Ягъни әлхәмдүлиллаһ сүзе белән гамәл гыйбадәтләребезне башласак, әлхәмдүлиллаһ сүзе белән шушы вәгазьләребезне, дәресләребезне башлаганда, җомга хутбәләрен булсын, калган гамәлләребезне башлаганда, эшебезнең нәтиҗәсе, эшебезнең ахыры хәерле булыр. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәала аңа бер бәрәкәт иңдерер. Һәм бу турыда әлбәттә Аллаһ Субханаһу Тәала безгә белдерә. Шушы үзен искә алу мәсьәләсендә Аллаһ Тәаланы искә алып эшләгән гамәлләрдә бәрәкәт булуын, аның нәтиҗәсе, аның ахыры хәерле булуын шулай Аллаһ Субханаһу Тәала безгә белдерде. Чөнки нинди генә гамәл эшләсәк тә, нинди генә хәбәр алсак та, нинди генә нигъмәт безгә килсә дә, һичшиксез алар һәммәсе дә Аллаһ Субханаһу Тәаладан. Һәм моның өчен без рәхмәтебезне белдереп, шулай ук әлхәмдүлиллаһ сүзен әйтеп куйсак, Аллаһ Тәаләгә шөкранә кылган булырбыз. Аллаһ Тәаләгә рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәала Фазкуруни азкуркум вашкурули ва ла такфурун дигән сүзне шулай ук ияргән булабыз. Ягъни шөкер кылыгыз дип әйтә Аллаһ Тәала. Шөкер кылыгыз һәм күфрлек кылмагыз. Ягъни күрәбез. Шөкер кылсак, Аллаһ Тәаләгә хәмд сана әйтеп рәхмәтебезне белдерсәк, без күфрлеккә төшмәбез. Без Аллаһ Тәаләнең ризалыгына ирешербез. Ләкин шөкранә кылмасак, Аллаһ Тәаләне искә алырга онытсак, бу вакытта Аллаһ Тәалә сакласын, күфрлеккә төшүбез мөмкин. Шуңа күрә күбрәк Аллаһ Тәаләне искә алып, һәм әлбәттә шушы әлхәмдүлиллаһ сүзе белән Аллаһ Тәаләгә хәмд сана һәм шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзләрне искә төшереп, әлхәмдүлиллаһ сүзе ул да булса шөкранәнең башы. Ягъни шөкранә кылуның башы әлхәмдүлиллаһ сүзе. Әлхәмдүлиллаһ сүзе белән Аллаһ Субханаһу Тәаләгә рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки Аллаһ Тәаләгә рәхмәт дип тә, спасибо дип тә, яисә башка телләрдә дә шукран дип тә әйтә алмабыз. Ләкин бездә татарларда бер матур сүз бар, ул да булса әлхәмдүлиллаһи шөкр. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәаләгә хәмд сана әйтәбез, рәхмәтебезне белдерәбез. Аллаһ Тәаләне улылыйбыз һәм шул ук вакытта шөкранә сүзен дә әйтеп куябыз. Бик матур ва бик күркәм бер гадәт. Һәм шушы гадәтне әлбәттә без үзебездә күбрәк булдырсак, бик хәерле булыр. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәаләнең ризалыгына ирешергә, Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә ирешергә бер сәбәпче булыр. Һәм әлбәттә шөкранә кылган кешеләр үзләренең нигъмәтен күрә башлый. Аллаһ Тәалә биргән нигъмәтләрне күреп, шуңа тагын да гаҗәпләнеп, шуңа тагын да куәтләнеп, һәм Аллаһ Тәаләнең рәхмәтен сизә башлап, үзләренең тормышларын да хәерле якка алып бара башлыйлар. Әлбәттә, бу шөкранә мәсьәләсендә һәм әлхәмдүлиллаһ сүзенең фазиләте мәсьәләсендә күп кенә сүзләр әйтеп була. Ләкин ничек кенә булмасын, бу сүзне телебездән төшермәскә тырышырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәаләгә хәмд сана кылып, хәмд сана әйтеп, һәм Аллаһ Тәаләнең ризалыгына ирешергә насыйп булсын. Раббана атина фид дунья хасанату ва фил ахирати хасанату ва қина азабан нар. Аллаһу акбар.